Татар китабы йортының китапханәсендә һәр вакыт Рифкат Әхмедянов дигән галимнең китаплары турында сөйлиләр. Чөнки әлеге шәхеснең шәхси китапханәсенең шактый зур өлеше музейга тапшырылган. Һәм ул китапларның үзенчәлеге бар. Аларда Әхмедяновның кул тамгалары да, инде шәхси язмалары да табыла. Бик кызыклы китаплар. Ул китапларны үзләре турында бик күп сөйләргә мөмкин булыр иде. Әлеге шәхеснең китапханәсе дә, язмалары да, үзе дә бик кызыклы. Рифкат Газизҗан улы Әхмәтҗанов, атаклы татар галиме, филолог, филология фәннәре докторы һәм этимология белгече. Этимология ул телләрдәге сүзләрнең тарихы турындагы фән, аларның килеп чыгышы турындагы фән. Рифкат әфәнде татар теленең этимологик сүзлеген төзегән галим буларак бик күпләргә таныш. Ул озак еллар дәвамында язылган, озак еллар дәвамында тупланган сүзлек, 2 томлык булып ул Рифкат абыйның гомеренең соңгы елларында басылып чыкты. Аның әле ул томлыкларны әле баетырга мөмкин, әле басылмаган материаллар да бар дип әйтәләр. Кыскасы, менә аның бер зур хезмәте, ул инде шул хезмәте генә дә аны тарихка кертеп калдыра алыр иде. Ләкин Рифкат Әхмәдҗанов моннан тыш та әле бик күп кызыклы язмалар язган һәм тарихта 20-нче гасыр тарихында үзенең эзен якты итеп калдырган галим кеше. Рифкат Әхмәдҗанов 1933 елның 10 июлендә хәзерге Башкортстан Республикасының Иглин районы Турбаслы дигән авылда, ул вакытта Яңа Юрмаш дигән исем белән дә йөргән авылда туган. Аның әтисе мулла кеше булган, һәм инде Рифкат абыйга 6 яшь булганда аның әтисе вафат була. Менә шушы авыр еллар, сугыш алды еллары, сугыштан соңгы еллар, ачлык, ялангачлык еллары, Рифкат абый шактый авыр шартларда үсә, һәм инде аның абыйлары, сеңелләре дә шул елларда вафат була. Аның нәселе гомумән кызыклы, чөнки Рифкат абыйның нәсел чыбыгы, нәсел җепләре Мәҗит Гафурига да барып тоташа. Ул Мәҗит Гафуриның да ерак туганы булып тора. Шундый асыл затлар, үскән асыл затлар тәрбияләнгән бер нәселдә үсә ул. 1947 елда мәктәпне тәмамлаганнан соң Рифкат абый Урта Азияга китә. Анда китәргә мәҗбүр була. 48-51 елларда ул Пролетарск дигән бистәнең урта мәктәбендә белем ала. Һәм инде менә бу еллардагы шундый матди хәлнең авырлыгы аркасында ул шунда ук университетка укырга керә алмый. Аның югары белем алу турында әдәбият, сәнгать юнәлешендә хезмәт итү, иҗат итү турында хыяллары була. Музейда аның 15, 16, 17 яшьтә язган көндәлекләре дә, ул вакытта яза башлаган шигырьләре дә саклана, һәм аның инде шактый иҗади яктан бай, фантазияле кеше икәнлеген дә күрә алабыз. Шул вакытта инде бик яшьли, бала чагында ук ул үз фикерле һәм үзенең идеалларына тугры кеше булып формалашып җитә. Ниһаять, озак шундый мәшәкатьләрдән соң ул Уфага барып эләгә һәм инде ниһаять Башкорт университетына укырга кереп, биредә нәкъ менә филология юнәлешендә белем ала. Бу елларда аның телләрне тарихи яктан чагыштырып өйрәнү өлкәсе белән кызыксыну барга килә. Төрки халыкларның телләрен һәм тарихын да өйрәнә башлый ул, һәм инде шушы тематикага кагылган иң беренче фәнни язмалары да аның студент чакларында барлыкка килә, уларны бастыра башлый. Күпмедер вакыт укытучы булып эшләгәннән соң ул инде Казанга күчеп килә. Казанда Галия Ибраһим исемендәге тел, әдәбият һәм тарих институтында эшли. Озак еллар биредә эшли ул. Аның мондагы баштагы хезмәт стажы 32 еллык. Шушы дәвердә ул институт планы кысаларында татар теленең 3 томлык аңлатмалы сүзлеген төзү процессында катнаша. Шушы сүзлекне төзегән коллективның бер әгъзасы була. Татар-рус, рус-татар сүзлекләрен
төзи, төрек-татар, татар-төрек сүзлекләрендә төзүдә катнаша. Бу сүзлекләр барысы да инде басылып чыккан, төрле елларда аның инсан нәшриятында басылып чыккан төрекчә татарча-төрекчә сүзлеге дә бик популяр. Аны һаман да әле кулланалар, һаман да ул актуаль, югыйсә чыгуына 30 елдан артык вакыт үтсә дә. Димәк, бу елларда ул телләрне тарихи яктан чагыштырып өйрәнү юнәлешендә дә эшен алып бара. Һәм 70-нче елда Әхмәтҗанов татар теленең этимологик нигезләре дигән темага кандидатлык диссертациясын яза. Бу елларда аны тагын бер зур тема кызыксындыра башлый. Татар теле белән менә бу Идел буендагы башка халыкларның телләре никадәр якын, аларның нинди уртак тарихлары бар. Чөнки аңлашыла ки, безнең төрки телләрендә алар берсенә якын, аларның тамырлары бер. Ләкин төрки телләрдә төрле. Чуваш теле мәсәлән бик кызыклы һәм үзенчәлекле тел. Моннан тыш татар теле белән бергә шушы территорияда яшәгән, бергә яңгыраган Идел буе халыкларының телләре дә бар. Удмурт теле, Мордва теле, Мари телләре, алар белән татар теленең нинди уртаклыклары бар, нинди тарихи сәбәпләр бу телләрнең охшашлыгына китергән. Чөнки татар телендә фин-угыр сүзләренең һәм яңгырашының йогынтысы бар, һәм ул телләрдә дә татар теленең, төрки телләрнең яңгырашы, йогынтысы бар. Менә бу турыда ул уйланып, инде шактый күп кенә мәкаләләр язган. 78-нче елда «Сравнительные исследования татарского и чувашского языков» дигән китабы басылып чыга. Һәм ул инде димәк чуваш телендә бик яхшы өйрәнеп, чуваш теле тарихы буенча да хезмәтләрен бастыра. Аның фикеренчә, чуваш телендәге вокализм татар вокализмының бер дәвамы булып тора, ягъни яңгыраштагы үзенчәлекләрне ул татар теле белән бәйләп өйрәнә. Гомумән татар тарихы белән, татар теленең тарихын татар халкының тарихы белән бәйле рәвештә җентекләп өйрәнә. Һәм инде менә татар тарихында болгарлар зур урын алып торган. Ул инде болгар теленең хәзерге татар теле белән бәйләнеше турында да бик мөһим булган фәнни хезмәтләрне язып чыга. «Общая лексика духовной культуры народов Среднего Поволжья» дигән китабында исә менә бу Идел Чулман буе телләре берлегенең уртак сүзләре турында ул яза. Ягъни монда инде аңлашыла ки, татар, башкорт, чуваш, мари, удмурт телләре һәм шушы телләрдәге уртак булган яки якын булган лексиканы өйрәнү белән шөгыльләнә. Инде әйтелгәнчә, чынлап та бер территорияда укмашып яшәгәч, бер-берсеннән туган булмаган телләр арасында да уртаклыклар барга килә. Бу бик яхшы сизелә, бик яхшы аңлашыла һәм инде шушы вакытта аның этимология өлкәсендә дә эшчәнлеге тагын да киңрәк җәелеп бара. Озак еллар дәвамында Рифкат абый бик күп журналларга мәкаләләр яза. Мәсәлән, Советский тюркология дигән журналда аның даими рәвештә Кыпчак төрки телләре тарихына багышланган язмалары басылып бара. Ниһаять, 1993 елда, инде Советтар калганнан соң, ул татарский язык в Волго-Камском языковом союзе дигән докторлык диссертациясын яклый, доктор статусын ала. Бу елларда инде ул үзенең Казандагы карьерасын туктатып, Башкортстанга кайта. Башкортстанда Стәрлетамактагы институтта эшли, Бөре шәһәрендәге институтта эшләп ала, профессор вазифасында эшли, кафедра җитәкли. Һәм инде безнең гасырда 2001 елда аның татар теленең кыскача тарихи этимологик сүзлеге дигән беренче этимологик сүзлеге басылып чыга. Монда инде бу сүзлек фәнни популяр китап рәвешендәрәк язылган. Анда аны уку бик кызыклы һәм рәхәт. Ул мәгълүмат яктан безне бик байыта ала. Һәм инде ниһаять инде 20 ел диярлек вакыт үткәннән соң аның этимологик сүзлеге 2 томлык буларак та дөнья күрде. Рифкат әфәнде шушы озак вакыт дәвамында ул әле татар этимологиясын өйрәнү белән шөгыльләнми, сүзләр төзү белән шөгыльләнми, ул әле тарихи әсәрләрне хәзерге татар теленә күчерү белән дә шөгыльләнде. Мәсәлән, Хөсрәү вә Ширин поэмасын хәзерге татар теленә күчереп, нәкъ менә ул бастырды. Яки Кытат Гүбелек
поэмасын, Юсуф Баласағуниның 11-ші ғасырда жазылған поэмасын хәзерге тар теленә беренче шундый тулы тәрҗемәсен Рифкат абый башкарып чыгарды. Ул тәрҗемә үз заманында безнең Мирас журналында басылды һәм хәзер вакытта ул аерым китапларда басылып чыкты. Ягъни Рифкат Әхмәтҗанов татарның әле этимологиясын, сүз тарихын өйрәнүгә шикләнмичә, безнең әдәбиятның иң шундый борынгы кадерле булган ядкәрләрен безгә якынайту юнәлешендә дә зур эш алып барды. Рифкат Әхмәтҗановны безгә тагын да тирәнрәк белергә һәм өйрәнергә кирәк. Ни өчен дигәндә, бу шәхес галим булудан тыш, әле гомер буена шундый әдәби иҗатчы да булган. Аның бихисап шигырьләре, языла башлаган, язылып тәмамланган хикәяләре, әкиятләре дә бар. Аның көндәлекләре бар. Ул бу әсәрләрдә, шундый әдәби иҗат үрнәкләрендә Рифкат Әхмәтҗановның киң иҗат фантазиясы ачыклана. Аның иҗат дөньясында булган үзенчәлекле фикерләр, үз дөньясына, үзенең тирәлегенә тәнкыйди караганы күренә. Рифкат Әхмәтҗанов балалар өчен әкиятләр дә язган һәм әкиятләренә ул хәтта шундый карталарын төзеп, тулы бер шундый фантастик фэнтези дөньясы төзергә омтылган. Менә тел белгече һәм шул вакытта әкиятләр язучы. Мондый мисалны без дөнья тарихында беләбез. Мәсәлән, Англиядә иҗат иткән Джон Рональд Руэлл Толкин үз вакытында бик көчле лингвист та булган һәм инде бөтен дөньяга ул танылган Балдаклар хөкемдары дигән романнар сериясының авторы буларак, ягъни ул фэнтези дөньясына зур өлеш керткән. Менә әгәр дә Рифкат Әхмәтҗанов иҗат дөньясына тагын да күбрәк игътибар биргән булса, бәлки Толкин сыман шундый зур әдәби мирас та калдырган булыр иде. Ләкин әлегә аның әдәби мирасы ул күбрәк кулъязмаларда сакланган, басылган өлеше дә бар, ләкин аерым китап булып басылмаган әле беркайчан да. Һәм инде аның шигырьләрендә барыбер 20-нче гасырның менә 30-нчы елларында туып, 20-нче гасырның Совет чорын, Советлар Союзы җимерелгән һәм яңа чынбарлык туган заманны күргән кешенең уйланулары анда күренә. Ул уйланулар чынлап та гаять кызыклы, чөнки мәсәлән 14-15 яшь чагында ул мәктәптәге ниндидер шартларга, кагыйдәләргә риза булмаган һәм аларга протест игълан иткән. Шундый яшь кешенең үзенең киләчәген әле галим яки әдип буларак күргән кешенең шулай протест белдерүе, хакыйкать өчен көрәшүе ул инде бер соклануга лаек. Шул вакытта аның әсәрләрендә, кулъязмаларындагы әсәрләрендә яңарган фикерләр дә кызыклы. Ул халыкларны тынычлыкка чакыра. Ул балалар өчен язган әкиятләрендә балаларны игелеккә өйрәтә. Аның тел тарихына бәйле рәвештә язылган язмаларында һәм менә сәяси вакыйгаларга бәйле рәвештә язган мәкаләләрендә шулай бик кызыклы фикерләр ята. Ул Башкортстанда татарларның һәм башка халыкларның хукукларын якларга кирәклеге турында әйтә, үзенең күзәтүләрен уртаклаша. Рифкат Әхмәтҗанов тел галиме буларак та, тарихчы буларак та һәм инде бик азларга билгеле язучы, шагыйрь буларак та бик тә кызыклы һәм игътибарыбызга лаеклы кеше. Ул 2018 елда вафат булды, үзенең туган ягына кайтып вафат булды. Вафаты алдыннан соңгы елларда ул янә Казанда эшләде, үзенең этимологик сүзлеген төзүне тәмамлады һәм инде менә гомеренең бөтен шундый актив дәверен, иҗат иткән дәверен ул фәнгә, милләткә хезмәт итүгә багышлады. Әхмәтҗанов бик күп телләрне белгән галим. Китапханәдә, Татар китап йорты китапханәсендә сакланган китапларда аның шушы телләрне белүе бик яхшы сизелә, чөнки аның китапханәсенең саллы гына өлеше ул алман телендәге һәм төрек телендәге китаплар. Моннан тыш аның китапханәсендә төрле төрки телләрдә язылган һәм төрле төрки телләргә, фин-угыр телләренә багышланган китапларны күрергә мөмкин. Хәтта Индонезия теле кебек сирәгрәк безнең территорияга бик бәйләнеше булмаган телләрнең дә сүзлекләре, ниндидер авыз иҗаты үрнәкләре тупланган китаплар табыла. Булар барысы да аның фикер киңлеге, кызыксынуларының төрлелеге турында сөйли. Рифкат Әхмәтҗанов галим кешенең бер үрнәге. 20-нче гасыр картинасын күз алдына китерергә кирәк булганда, без шушындый галимнәргә игътибар итәргә тиешбез. Әлбәттә, безнең менә шушы лекциялар курсы ул интеллигенция тирәсендә бетерелә. Рифкат абый интеллигенцияның
шундый бер кызыклы вәкиле, әле ачыкланып бетмәгән вәкиле. Аны популярлаштырырга була һәм популярлаштырырга кирәк. Бәлки, нәкъ менә сез Рифкат абыйның әсәрләрен халыкка җиткерүдә, якынайтуда төп рольләрне уйнарсыз.